Яңалыклар чыгарылышы үз ишин башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында кыскача. 2025 елда 118 күп фатирлы йортта капиталь ремонт үткәрелгән. 2026 елда шәһәрдә нәрсәләр үзгәрәчәк? Азатлык мәйданында яңа ел бәйрәмнәренә бизәү әйберләрен сүтәләр, иллюминацияләр кайда сакланачак? 2025 елда 118 күп фатирлы йортта капиталь ремонт үткәрелгән. Бу хакта аппарат киңәшмәсендә шәһәр хуҗалыгы һәм халык яшәешен тәэмин итү идарәсе башлыгы Руслан Вильданов сөйләде. Моннан тыш яңартулар медицина учреждениеләрендә дә, социаль объектларга да кагылган. 2026 елда шәһәрдә нәрсәләр үзгәрәчәк? Алга таба сөйләрбез. 2026 елга 96 күп фатирлы йортта капиталь ремонт үткәрү планлаштырылган. Хәзерге вакытта әзерлек эшләре алып барыла. Электр челтәрләрен тәртипкә китерү, фасадлардагы щит җиһазларны сүтү, шулай ук подвал һәм чормаларны санитар чистарту һәм дезинсекцияләү башкарыла. Реализация программы по капитальному ремонту улучшает качество жизни людей. Выражая благодарность Раису Республики Татарстан Рустаму Нургалиевичу Миниханову за реализацию программы, который разработан с учетом потребностей жителей и для их блага. Наша задача сделать дома уютными, современными, комфортными, содержать их в чистоте и порядке. Шәһәр мэры Наил Мәгъдиев сүзләренчә, барлык контрактларда төзелгән материаллар сатып алу һәм демонтажлау эшләрен башларга кирәк. Чтобы с высоким качеством весенне-летний период не оставлять это на осень, особенно вопросы, связанные с теплоснабжением, с фасадными работами, с ремонтами кровель, должны быть проведены в летнее теплое время года. Это качество. Моннан тыш республика программалары буенча 2нче балалар музыка мәктәбенә, заман яшьләр үзәгенә, 45-нче, 55-нче, 58-нче мәктәпләргә һәм 78-нче лицейга капиталь ремонт ясау планлаштырыла. Исемлектә 4-нче, 13-нче, 22-нче, 37-нче мәктәпләрнең азык-төлек блоклары, 79-нче лицей-интернат һәм 61-нче гимназия, Чолы политехник күлият Тулай ютраган Заря спорт мәктәбе, Чолы спорт мәктәбенең ябык шугалагы һәм 10-нче балалар бакчасы да бар. Здание городской больницы номер 2, детского сада номер 10, Набережно-Челнинской инфекционной больницы, помещение Набережно-Челнинского дома-интерната для престарелых и инвалидов и Центр социальной адаптации для лиц без определенного места жительства «Перекресток». Замену окон здания Камского строительного колледжа имени Батунчука, пункта раздачи детского молочного питания КДМЦ и детской городской поликлиники номер 2. Һәм бу әле барысы да түгел, мэрия бинасы фасадын, республика суд медицина экспертизасы бюросы бинасын, 15-нче янгын коткару отрядының янгын коткару частьләре түбәләрен, Эчке эшләр министрлыгының чит ил гражданнарын вакытлыча тоту үзәгенең Б блогын, үзәк һәм автозавод районнарының хәрби комиссариаты биналарын, 2нче шәһәр мунчасын һәм башка объектларны ремонтлау планлаштырыла. Шулай ук Фикрәт Табиев исемендәге яр буендагы 2 җәмәгать киңлеген һәм яр буе паркын төзекләндерүне дәвам итүдә күздә тотыла. Лилия Гатина, Тохир Бикметов, яңалыклар. Яңартылган якты иркен һәм җылы кабинетларда укыйлар. Исегезгә төшерәм, без 45-нче мәктәптә капиталь ремонт үткәрелү турында сөйләгән идек. Укучылар бер блокта укыганда, 2нче блокта төзүчеләр барысында яңарталар. Тәрәзәләрне, батареяларны кайнар һәм салкын су белән тәэмин итү системаларын алыштырдылар һәм башка эшләр башкарылды. Эш тәмам һәм укучылар булган барлык үзгәрешләрне бәяли ала. Укучыларның ничек шатлануын бүген безнең тикшерү төркеме белде. Гөлнас Москвичева 45-нче мәктәптә 10 ел математика укытучысы булып эшли. Педагог сүзләренчә, мәгариф учреждениесендә бер тапкыр да капиталь ремонт үткәрелмәгән. Шуңа күрә яңарышны зур өметләр һәм түземсезлек белән көткәннәр. Хәзер кабинетлар яктырды, яхшырды, җылырак эшләргә дә рәхәт мәктәптә. Өлкән сыйныф укучылары укый торган блокта капиталь ремонт төгәлләнде. Алда имтиханнар, хәзер аларга әзерләнү җиңелрәк булачак. Алар шулай ук укытылган мәктәпләрендә булган барлык үзгәрешләрне дә бәяләделәр. Мәктәптә хәзер бик матур, күпкә яхшырды. Һәм уналы уку өчен без китәбез ремонт мымлауны. Элекке мәктәптә салкын, караңгы булды. Хәзер
барыбыз да башча. Мәктәптә идәннән түшәмгә кадәр барысы да яңартылган. Төзүчеләр инженерлык коммуникацияләре системасын тәрәзәләрне, ишекләрне һәм башка бик күп нәрсәләрне үзгәрткән. Стеналарда язучылар, шагыйрьләр, галимнәрнең сурәтләре, аларның әйткән сүзләре, кануннары пәйда булган. Мәктәптә ремонт этаплап башкарыла. Алар барлыгы 3 булачак. Ремонт икенче блокта бара, специализированный кабинетлар барында, физика, химия, информатика кабинетларында. Шулай ук тәрәзәләрне алыштыралар, батареяларны, линолеум җәяләр, бөтен ремонт эшләре күчте хәзер шул икенче блокка. Икенче блокта ремонт март ахырына кадәр тәмамланыр дип планлаштырыла. Шуннан соң төзүчеләр 45-нче мәктәп бинасын яңартуның 3-нче этабына керешәчәк. Реконструкция хәзер кече сыйныфлар укый торган сыйныфларга кагылачак. Лилия Гатина, Илмир Гайнетдинова, Фәнис Ихсанов, Яңалыклар. Азатлык мәйданында яңа ел бәйрәмнәренә бизәү әйберләрен сүтәләр, эшчеләр конструкцияләрне сүтү, иллюминацияны һәм шәһәрнең төп чыршысын җыештыралар. Быел Чаллы халкын декорның яңа элементлары белән сөендерделәр. 4 метрлы ат шәһәрнең 400 еллыгына юбилей белгесе һәм ярминкә йортлары. Булар кайда сакланачак? Киләсе минутларда сөйләрбез. Яңа елга бизәү әйберләрен демонтажлау иске яңа елны бәйрәм иткәннән соң ук башланды. Эшләр яктылы конструкцияләрен сүтәләр, аркалардан гирляндаларны алалар һәм алар киләсе елга кадәр җыеп куелачак. Азатлык мәйданыннан 50гә якын якты иллюминация һәм яктырту баганаларыннан 1000 ярым консоль киләсе сезонга кадәр сакланачак. Это все также у нас хранится на базе ОПАД, где-то на территории площадью около 5000 квадратных метров. Но вот, установки у нас начинаются всех этих консолей, всех игрушек где-то с середины октября, а ревизии у нас уже начинается с сентября месяца. Әмнә яңа ел ярминкә йортларын демонтажлау өчен мәдәният һәм ял парклары җавап бирә. Быел аларны Шугалак янына түгел, ә бизәлгән Азатлык мәйданына керү юлына урнаштырырга карар кылынды. Эти домики здесь раньше не стояли. Было принято инженерное решение перенести, мы протащили 200 метров кабеля до одного шкафа, и от этого шкафа еще 100 метров кабеля протащили по полу уже, там, соответственно, спрятали его, все соблюдая правила. Чаллы халкы быел шәһәрнең бизәлеше үзенчәлекле булуы аларга аеруча ошавын белдерә. Очень понравилась. Такая замечательная елка, хотя она уже и давно, но она мне очень нравится. Аккуратная. Да, и освещение красивое. Нам нравится. Спасибо. Как считаете, не рано начали убирать? Да нет, я считаю, что нет. Потому что... Все вовремя нужно делать. Да. Гуляли, очень понравилось, как всегда, ярко. Очень даже интересно было оформлено. Яңа ел конструкцияләрен һәм чыршыларны сүтүне гыйнвар ахырына кадәр тәмамларга планлаштыралар. Лилия Гатина, Яна Вальдю, Тахир Бикметов, Яңалыклар. Тукталыш парклар Чалдашул исемдәге чара үтә. Ул күрше республика фестиваленең җиңүче проекты булып тора. Чаллыларның өчен шәһәрнең иҗтимагый әһәмиятле киңлекләре буенча экскурсияләр уздырыла. Аларга парк һәм скверларның тарихларын, шулай ук төп проспектлар турында сөйлиләр. Экскурсияләрнең берсендә хезмәттәшем дә булды. Экскурсовод Гүзәл Сәләхетдинова чалларны көн сайын автошәһәр тарихы белән таныштыра. Проспектлар, урамнар, парк һәм скверлар турында кызыклы фактлар сөйли. Тукталыш парклар чарасында катнашучылар Кама елгасының элек Чулман дип аталуын белде. Ә шәһәрнең төп чыршысы Азатлык мәйданында түгел, ә Гренада паркында булган. В этом году у нас юбилейная дата, 400 лет основания набережных Челнов, и почти 100 лет, да, 96 лет будет, как набережным Челнам присвоили статус города. То есть история богатая, и хочется о ней говорить, и хочется, чтобы жители знали свой город, его историю и гордились ею. Бүген шәһәр тарихын белергә журналистлар һәм блогерлар килде. Экскурсия Азатлык мәйданыннан старт алды, алга таба автобус Гренада паркына китте. Чара җиңү паркында тәмамланды. Анда катнашучылар кәефләре һәм Чаллы турында нинди яңалыклар белүләре турында уртаклашты. Настроение прекрасное, в ожидании еще дальнейших интересных знаний. Сейчас мы находимся в Парке Победы. Нас отвели к камню, который установлен в день закладки Парка Победы. Сегодня, в чем была изюминка, было интересно послушать историю именно от лица камня. То есть камень рассказывал будто бы о своих ощущениях в тот день, когда его установили при закладке парка.
Экскурсия, на самом деле, это отличный способ узнать историю нашего города, посетив не только ключевые места нашего города, но и просто узнать, что буквально через пару домов от тебя есть какая-то локация, какое-то место очень сильно, которое влияние оказало на наш город. Шараның төп максаты шоуларга һәм шәһәр кунакларына автокаланың иҗтимагый киңлекләре турында кызыклы яңалыклар турында сөйләү. Экскурсияләр һәр ял көне була һәм февраль азагына кадәр дәвам итәчәк. Лилия Гадина, Яну Вальдю, Тохир Бикметов, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гадина, сезнең белән сау булашам. Исән-имин булагыз. Лечение, протезирование, имплантация зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка» 52 27.